Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студиядә Лилия Гатина. Алга таба кайбер темалар турында кыскача. Муса Җәлил проспекты буйлап дублеры юл яңартыла. Биредә нинди яңарышлар көтелә? Чакыру буенча да киләләр, җинаятьчене дә тоткарлыйлар. 29 октябрьдә Росгвардиянең ведомстводан тыш сак хезмәте хезмәткәрләре һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтә. Яр Чаллыда Муса Җәлил проспекты буйлап дублер юл яңартыла. Исегезгә төшерәбез, быел ГЭС бистәсенең 5, 6, 8 комплексларында Безнең ишек алды программасы буенча ремонт эшләре алып барыла. Машина юллары киңәйтелгән, җәяүлеләр өчен тротуарлар төзелгән, урналар һәм эскәмияләр алыштырылган, яктырту баганалары яңартылган һәм башкалар. Төзүчеләр әйтүенчә, әлегә һава торышы мөмкинлек бирә, чын мәгънәсендә эш кайный. Иртән һәм көндез юлчылар юлны чистарталар, асфальт-бетон өслек, монолит бордюр салалар, дублерда хәрәкәт вакытлыча чикләнгән. Сейчас вот на данный момент мы обновляем полотно дублера проспекта Мусы Джалиль со стороны 5, 6, 7, 8 комплексов. То есть, начиная с 7 комплекса до улицы Батунчука, этот дублер будет обновлен. Получается, с 7 комплекса по ДК «Энергетик» здесь сейчас работы ведутся по укладке первого слоя, а с ДК «Энергетик» по Батунчука уже там завершающий слой уже асфальта постелили, там уже дорога открыта. Бу ел 5000 квадрат аскы слой салынды. Әле алда безнең 5000 квадрат өске слой көтелә. Бүгенге көндә люклар куелды, 34 штук. Аннары соң безгә кара балчык кертеп, чистартып, матур итеп юлларны бирергә. Чаллы халкы сөйләвенчә, йорт яны территорияләре республика программасы буенча яңартылган. Алар Муса Җәлил проспекты буйлап дублер юлны да төзекләндерерләр дип өметләнгәннәр иде, чөнки барлык юллар да аңа алып бара. Дорога устарела, бордюры были уже все как бы, ну, покоцанные, можно таким словом, если назвать их. А сейчас все обновляется, новое. Вот еще бы Горзеленхоз при выезде, съезде срезал нам красиво кусты, чтобы было летом хорошо выезжать, потому что кусты разрастаются, зелень закрывает, и не видно, выезжая из межквартальных дорог на дублер. Нужен был, потому что была очень разбитая. Очень разбитая была. Здесь не проводился ремонт очень давно. И пешеходы здесь ходят. И как автолюбитель, да, вы говорите, почаще так ремонтировали. Ә ремонт сыйфатлы булсын өчен, юл төзүчеләр автомобиль сөючеләрдән комаучаулык тудырмаска, шулай ук автомобильләрне машина юлында калдырмаска сорыйлар. Юл төзүчеләр барлык ремонт эшләре ике атна эчендә тәмамланыр дип өметләнәләр. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, Яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8 939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Барысына да әзер, чакыру буенча да киләләр, җинаятьчене дә тоткарлыйлар. 29 октябрьдә Росгвардиянең ведомстводан тыш сак хезмәте хезмәткәрләре һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтә. Бүлекчә нәкъ 72 ел элек барлыкка килгән. Хезмәткәрләр көн саен җәмәгать тәртибен тәэмин итә. Алар предприятиеләр, стратегик объектлар, фатирлар, шәхси йортлар һәм башка күп нәрсәләрне саклыйлар. Экипажларның берсе белән бүген хезмәттәшем эшләде. 502 Актуба. Приеме 502. Поступило тревожное сообщение с охраняемой квартиры. 42.07. Ведомстводан тыш сак хезмәте экипажының берсе диспетчерлардан хәбәр алды. Фатирның берсендә сигнализация эшли башлаган. Хезмәткәрләрнең берничә минут вакыты бар, алар урынга барып җитәргә һәм нәрсә булганын тикшерергә тиеш. Движемся по проспекту Шамиля Усманова, приняли сработку по адресу 4207. Едем экипированные, бронезащита, готовы ко всему самому сложному. Экипаж йорт янына сиздермичә генә килергә тырыша, җинаятьче булган очракта аны куркытмаска, барлык саклык чаралары күрелергә тиеш. Стоять! Бу очракта фатирда урлау очрагы булган, җинаятьче җинаять урыныннан китәргә өлгермәгән. Бүген исә бу бары тик өйрәнүләр генә иде. Ләкин мондый чакырулар көнгә берничә тапкыр була, ди хезмәткәрләр. Экипаж Росгвардии прибыл своевременно, в течение 5 минут. Предполагаемый преступник задержан. Чаще всего происходят вызовы по тревожным сообщениям с охраняемых объектов. Это способствует раскрытию тяжких преступлений и административных правонарушений. Һөнәри бәйрәмнәре булуга карамастан, күпчелек хезмәткәрләр аны эш урынында билгеләп үтә. Предназначение отдела местной охраны – это участие в осуществлении общественного порядка, общественной безопасности. Также отдел участвует в обеспечении сохранности имущества на основании договоров юридических лиц, физических лиц. На сегодняшний день, скажем так, мы охраняем 1500 объектов. Лилия Гатина, Елена Камалова, Кирилл Хабзей, Яңалыклар. Киң үлчәмле рәт, ышанычлы, уңайлылык һәм үтемле бәяләр. Чаллыда Белоруссия аяк киемнәре күргәзмә ярминкәсе эшен дәвам итә. Аяк киемнән тыш биредә төрек текстилен дә сайлап алырга була. Ашыгыгыз, Белоруссия аяк киемнәре күргәзмәсе Муса Җәлил проспекты 55Б, Үзәк рәт сәүдә үзәге, элеккеге Балалар дөньясы бинасы адресы буенча эшли. Сыйфатлы көзге, җылы кышкы һәм төрле аякка Беларусь җитештерүчеләреннән күргәзмәдә төрле зәвыкка аяк киеме табарга мөмкин. Женские полуботинки с широкой раскрываемостью и большой полнотой, выполненные из мягкой натуральной кожи, которые предназначены для людей с проблемными ногами. Широкий закругленный закрытый мыс обеспечивает удобство и защиту пальцев стоп, а резинки позволяют плотно зафиксировать обувь на ноге и отрегулировать полноту. Также обеспечивают комфорт для стопы при длительном ношении. Модель оснащена устойчивой нескользящей подошвой. Күп кенә чаллылар һәм шәһәр кунаклары Белоруссия аяк киемнәре сыйфатын лаеклы бәяләргә өлгерде. Для себя зимнюю 45 размер, легкий, хороший, утепленный. Здесь лучше, чем по магазинам ходить, там все такие жесткие какие-то. Это здесь мы уже привыкли. Күргәзмә ярминкәдә төрек текстилен дә алырга була. Урын-җир әйберләре, мендәр, одеяллар, пледлар барысы да бер урында. Состав ткани для постельного белья полностью натуральный. Здесь присутствуют только хлопковые нити высокого качества. Для пошива постельного белья используется полотно с плотностью расположения нитей 120-150 грамм на метр квадратный, что обеспечивает хорошую мягкость и прочность белья. Легко поддается глажке и делает ваш сон приятным и комфортным. Ашыгыгыз, Белоруссия аяк киемнәре һәм төрек текстиле күргәзмәсе Муса Җәлил проспекты 55 Б, Үзәк рәт сәүдә үзәге, элеккеге Балалар дөньясы бинасы адресы буенча урнашкан. Поларис электроника һәм көнкүреш техникасы кибете үзенең кибетләрендә зур акция уздыра. Тулырак мәгълүмат киләсе материалда. Поларис техника гына түгел, бу сезнең уңайлылык турында көн саен кайгырту, уңайлы идарә ителә торган телевизорлар, кухняда ышанычлы ярдәмчеләр, сезнең өйдә идеаль микроклимат булдыру өчен климат техникасы. Бары тик 7 көн Поларис электроника һәм көнкүреш техникасы кибетендә Кара җомга акциясе узачак. Үз брендының барлык товарларына 50 процентка кадәр ташлама. Давно хотела приобрести робот-пылесос. Пришла в магазин, оказывается, тут скидки. Решила еще приобрести кухонную машину и блендер. Всем советую, приходите. Зур ташламалар беркемне дә битараф калдырмаячак. Шушы көннәрдә генә сез үз акча янчыгыгызга зыян китермичә, игътибарыгызны җәлеп иткән бөтен нәрсәне сатып ала аласыз. У нас большой ассортимент техники. Особенно хороши новинки кофемашин и роботов-пылесосов, а также адаптированные для России телевизоры с системой Android TV и WebOS. Приходите до 31 октября, и у вас есть очень хорошая возможность сэкономить, взяв технику со скидкой до 50%. А отзывчивые продавцы-консультанты всегда помогут вам выбрать то, что вам нужно. Омега сәүдә күңел ачу үзәгендә икенче катта һәм Sunrise City сәүдә күңел ачу үзәгендә нуленче катта дөрес сайлау ясагыз. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән саубуллашам. Исән имин булыгыз. Готовьтесь к холодам с огромной выгодой. Скидки до 50% на куртки и пуховики. Сибиряк. Проспект Мира, 12А, остановка Медгородок, 9 комплекс, 12А.